Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Биротны лаптыр инде, юк инде. 65-нче комплекс яшәүчеләр ни өчен кайнар сусыз торырга мәҗбүр? Меңләгән шәһәрдәшебез терроризмга каршы берләште. Митингта Гүзәл Шихапова булып кайтты. Бу бик зур һәм бик серьезный турнир. Мөселманнар арасында узган ярышта хаҗга юлламаны кем отты? 65-нче комплекста яшәүчеләр инде берничә көн кайнар сусыз. Бу канализация шелтәрендә килеп чыккан авария белән бәйле. Комплекска 3 идарә итүче оешма хезмәт күрсәтә, әмма Яшлек фонда, Дом ИКОда, Автозаводский оешмасы да әлеге аварияны төзәтергә ашыкмый. Авария фонд компанияләр берлегенә караган участокта урнашкан җирдә килеп чыга. Шуңа күрә төзекләндерү эшләренә керешә алмыйлар. Шәһәрдәшләрне кайнар судан өзү турында алдан кисәткәннәр, әмма суның кайчан буласын әйтмәгәннәр. Горячая вода, вот выключили первый раз. Электроплитада жылтабыз суны, салқын суны. Баларын субанил юндырабыз инде. Очень плохо, приходится греть. По друзьям, по родственникам. Биротны лаптыр инде, юк инде. Кайнар су юкка. Инде без инде олыларга ничектә жылытабыз. Балалы кешеләргә авыр инде. Кайбер идарә итүче оешмалар салкын суны да аз микъдарда куллануын сорыйлар. Бүген урынга башкарма комитеты вәкилләре берничә тапкыр барып карады. Иртәгәдән участокта Чаллы су каналы хезмәткәрләре эшли башлый. Бәлки иртәгә кайнар суны да тапшырырлар. Это тоже будет не постоянно, по графику. Мы определим мощность насоса, какой объем они могут перекачивать, и будут определены часы подачи горячей воды. Об этом мы заранее сообщим всем жителям. Казандагы Галям гыйбадәтханәсендә янгын чыгу сәбәпле бүгеннән Чаллының барлык мәчетләрендә өстәмә саклык чаралары кертелде. Электр һәм газ җиһазларының төзеклеге тикшерелә, кизү режимы көчәйтелгән. Исегезгә төшерәбез, Галям гыйбадәтханәсенең авторы күренекле татар рәссамы Сынчы Илдарханов. Ул КамАЗ төзелеше елларында Чаллыда күп сыннар ясаган. Бу ГЭС бистәсендәге Дан һәйкәле, энтузиастлар бульварындагы яңа рухлы скульптуралар. Илдарханов Галям гыйбадәтханәсен исә 16 ел дәвамында төзегән. Бүген Наил Мәхдиев халыкны шәһәрне чистартырга өндәде. Гомум шәһәр өмәсе 22 апрельгә билгеләнгән. Тик җыештыру эшләрен аңа кадәр башкарырга кирәк. Чаллының территориясе 171 квадрат километр. Аны коммуналчылар үзләре генә чистартып бетерә алмый. Давайте договоримся так. Никто никому одолжения не делает. Ни мэру, ни сэру, ни всем остальным. Город будем наводить порядок вместе. И мэр выйдет на субботник, никуда не денется. И все остальные структуры муниципалитета. Шәһәрдәшләр террорга каршы 3000-гә якын Чаллылы җиңү паркына плакатлар күтәреп чыкты. Шул рәвешле алар 3 апрель көнне Питерда һәлак булучыларны искә алды. Мондый акция Россиянең күп кенә эре шәһәрләрендә узды. Укытучылар, тәрбиячеләр, түрәләр, завод һәм фабрика хезмәткәрләре, студентлар һәм башкалар. Барысы да Питер белән. Әлеге фаҗига тагын бер кат куркынычсызлык чаралары хакында искә төшерде. Террорчылыкка каршы шәһәрдәшләрне берләштерде. Балаларга дәрес вакытларында без шуны сөйлибез, өйрәтәбез аны. Тематик беседалар үткәрәбез, мероприятиелар, концертларда күрсәтәбез без терроризмга каршы булып, ата-аналар белән җыелышларда ясыйбыз без. Мы против террора. Нас как бы тоже задела ситуация в Санкт-Петербурге, которая произошла также. Это как бы могло произойти с каждым, и в нашей семье может быть такой, поэтому мы как бы вышли поддержать. Город Набережные Челны – это город целеустремленных, волевых людей, для которых чужая боль никогда не является чужой болью. Чужая боль – это наша с вами боль. Это наши с вами люди, это наши с вами дети. Террорда вафат булучыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Өзелгән гомерләр символы буларак акшарлар очырдылар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда җиңү бәйрәменең 72 еллыгына әзерлек башланды. Бу хакта хакимияттәге эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә игълан иттеләр. Кызганычка каршы, соңгы 1 елда 500-дән артык ветеран вафаты булган.
Хәзерге көндә безнең шәһәрдә алар 3000-гә якын кеше җиңү көненә кадәр дан мемориалы тәртипкә китереләчәк. Яр буе паркы мәйданында зур бәйрәм программасы әзерләнә. Ул үлемсез полк чыгышы белән башланып китәчәк. Шимбә көнне дөньяның күп кенә илләрендә тоталь диктант яздырдылар. Рус теленнән диктант язу өчен Леонид Юзефовичның Улан-Удага багышланган әсәрен сайладылар. Чаллыда диктант ике мәйданда, Казан инновацион университетында һәм Чаллы дәүләт педагогия университетында узды. Биредә 1000-гә якын кеше катнашты. Алар арасында пенсионерлар, укытучылар, студентлар, мәктәп укучылары, хисапчылар да бар иде. 70 елда мәктәпте тәмамладым. 47 ел була бу ел. Менә, но башта әзрәк калды. Халыклар дуслыгы йортында Чуаш мәдәнияте бәйрәме узды. Чаллыда Чуаш җәмгыяте 26 ел элек оешкан. Шул көнне Чекес Корлыгач ансамбледе барлыкка килгән. Балалары Путине дип исемләнгән түгәрәккә йөреп милли җырлар һәм биюләрне өйрәнә. Чуаш җәмгыяте тормышында катнашырга теләүчеләр Шишмә халыклар дуслыгына мөрәҗәгать итә ала. С тех пор мы живем одной большой дружной семьей. В первые годы было у нас больше 50 человек в ансамбле. Ну а сейчас у нас стабильно занимается в коллективе взрослый ансамбль от 25 до 27. Ну и дети, плюс еще дети. Это как бы наши, скажем, наша смена. Это как бы наши спутники. Үзәк китапхана фото бәйге игълан итә. Ул селфи стилендә китапхана дип атала. Бәйгедә теләге булган бар кеше дә катнаша ала. Иң мөһиме, китапхана фонында яки бина эчендә, яки китапханәчеләр белән селфига төшергә кирәк. Җибәрелгән сурәтләр библиотечылны хэштегы белән ВКонтакте социаль челтәренә куелачак. 21 апрельгә кадәр иң күп лайклары җыйган фото авторы җиңүче дип табылачак. Бүләкләү тантанасы исә 22 апрельдә китапханәдә төн бәйрәмендә узачак. Чаллыда мөселман яшьләренең татар милли көрәше һәм кул көрәше буенча берләштерелгән турниры узды. Анда Татарстан һәм Россия төбәкләреннән 100-дән артык спортчы катнашты. Милли көрәш 6 үлчәү авырлыгында, армрестлинг 3 үлчәү авырлыгында барды. Төп бүләк хаҗга юллама иде. Батырлар аңа җирәбә салдылар. 9 җиңүче арасыннан бәхет кемгә елмайды? Витязь спорт комплексыннан Римма Әхмәтова репортажы. Милли көрәш бер юлы 2 келәмдә бара. Янәшәдә кул көрәштерәләр. Мындай турнир Чаллыда быел 9-нчы тапкыр уза. Елдан-ел катнашучыларның саны арта, географиясы киңәя. Бу ярыш бик югары дәрәҗәдә бара. Чөнки күпме менә монда күпме генә кеше килсә дә бөтенесе мастерлар, кандидатлар. Шуңа күрә монда Россия чемпионнары бар. Милли көрәш ул кыш, куәт һәм дуслык бәйрәме. Мондай очрашулар мөселман яшьләрен берләштерә. Көрәшеп чыккан кеше үзенең көндәшенә бер вакытта дагы ачу сакламый. Дуслыкны ныгыту турнирының бер максаты булса, икенчесе мөселман спортчыларын кызыксындыру. Ә бүләк чыннан да зур. Ел саен без улы хаҗга җибәрергә тырышабыз. Былтыр да, башка елларда да җибәрдек. Иншалла, бу елда җиңүче батырыбызны җибәрәбез. Турнир ахырында үз авырлыгында беренчелекне яулаучылар җирәбә сала. Быел 9 батыр арасыннан хаҗга юлламаны Түбән Камадан кул көрәштерүче Илгиз Нәфыйков отты. Чаллы спортчылары командасы Диния нәзарәте кубогына ия булды. Мөселман яшьләренең татар милли көрәше һәм кул көрәше турнирыннан тулы репортаж безнең Татарстан 24 Чаллы ТВ каналында җомга көнне кыйбла тапшыруында чыгачак. Римма Әхмәтова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.